Хайбулла районы. Бұл яқта далалар, биік таудар, ямле тоналык һыудары, күпреп торган тугайлы хакмар буйдары. Ошо якта безнең халыктың иң борындан күңел турында кадерләп хаклаган йырдары, биюләре, һүзләре. Ошо якта безнең Башкортстандың данын, Курай данын, Курай моңы дөнья сәхнәләренә күтәреп чыгарган Юмабай Исәнбаев туган. Ошо якта башкорт бию байыкты дөнья сәхнәләрендә биегән Мөхәммәд Идрисов туган. Ошо көндәлә Хайбулла яктарында бик күп йырсылар, сәсәндәр яшәй. Һәм ошо осырда Хуңгарала төрле мәктәптәрдә бер-бер артлы фольклор ансамбльләре, бию ансамбльләре барлыкка килә. Гүя бер-бер артлы яңа йондызлар тыккана. Һәм бу бик шатлыклы күренеш. Акъярның 2нче мәктәбендә лә һуңгы елларда Гөлнәзирә бию ансамбле эшләй. Әле минең янда уның җитәкчесе Юлдашбаева Һылу Ураловна. Һылу ханым, хәзер һезгә. Үзегездә ансамбль турында кыска гына һөйләп китегез әле. Ансамбль генә тураһында түгел, район тураһында ла һөйләп китәргә бик теләйем. Безнең Хайбулла яктарында йыр биюгә әүәт, сәнгатьте яраткан, сәнгатькә гашыйк булган бик талантлы кешеләребез яшәй. Без башкорт халкының йырдарын, биюләрен, уларның көйләрен һаклап алырга тырышабыз инде. Әлеге безнең ансамбль райондар буйлап төрле йөрдәрдә күп сыгыштар яһайбыз. Әле моны күптән түгел Учалы караһына барып, бик һәйбәт итеп концертлар куеп йөреп кайттык. Белүемсә, һез онда Учалла үткәрелгән балалар фольклор фестивале лауреаты булып кайттыгыз. Әйе. Без анда бик күп көз һәм дәрт алып кайттык. Был безгә алдагы көндәргә ышаныс тудыра инде. Яхшы, әле үзегезнең репертуарыгыз турында әйтеп китегез әле. Безнең репертуарыбыз бик бай. Без татар халык биюләрендә бик теләп башкарабыз. Мордва халык биюләре бар ансамблебездә. Шулай ук Мари биюләре бар. Әмма ләкин без иң теләгебез шул. Башкорт халкы үзенең биюен, үз халкының борындан килгән биюен онытмаска тиеш дип уйлыйбыз. Һезнең репертуарда әүһәле бию бар, шулай бит? Әле без балалар башкаруында шу биюдә лә каранык. Ошо биюдә ничек калдыгыз? Шул турында һөйләп китегез әле. Әүһәле биюен халыу безгә зур куаныс бирде инде. Чөнки без әүһәле биюендә халык ынйыларының иң матур бидәктәрен генә йыеп алырга тырыштык. Яхшы, рәхмәт. Хайбулла яктарында йыр-моңга бай халык яшәй тинек. Кобаердар да күгендә. Хәзер Быдаулык мәктәбеннән Ай2 Азаш, Шамил Гайнуллин менән Шамил Томаншин башкаруында һез Уйдарым дигән кобаерда тыңларсыз. Мандолинала укытучысы Әхмәт Вәлиев. Далалыгы каймактай
Okyarda Qurayşlar töңәрәкләшләй. Хәйвала яктары гоммән Qurayşларга бая. Хәзер һез буга үтегез дә ышанырсыз. Qurayşлар ансамбле башкаруында башкорт халык кидәмен тыңлагыз. ансамбле биюсләре ял иткәннәр ала. Без Акъярның беренче мәктәп укучысы Гөлназ Сәйфулланың йырлавын тыңлаек. Башкорт халык йыры Юаса. Bahana
Ышанмағына шапқары шекерден де тәмлікен. Ышанмағына шапқары шекерден де тәмлікен. Тұқтың аудын асайық, еуасағын сесейік. Тұқтың аудын асайық, еуасағын сесейік. Құдағайдың көңлі бұлхын бітіргенсе ашайық. Құдағайдың көңлі бұлхын бітіргенсе ашайық. Қамыр баса құдасаның қылай ебішім екен. Қамыр баса құдасаның қылай ебішім екен. Хүйдің яқтың юасағы майхыда бішейкен. Хүйдің яқтың юасағы майхыда бішейкен. Ей үтірді, дышта бірау үткірді. Ей үтірді, дышта бірау үткірді. Құдағайдың юасағы дамағымды бітірді. Құдағайдың юасағы дамағымды бітірді. Тепен деген бейугі бар һедің, ейме? Тепен ол башқұрттың балмай, он ярма хақлаған, шулай тем балалардың хақлаған бұрында ағастан қыршап ішленген хауыт бекен дейбет. Ол нидер кемелде шаян бейуде болып қанала. Несін ұшы бейуде аларға бұлдығыз? Қайдан таптығыз ұдыны? Тепен бейуі ол бұрындан келген бейу. Тепен бейуін бұрын халық іш ішлегенде бірге ұлтырып, қатын қыздар бейгендер, ойнағандар, ерлағандар. Оны атақлы бейу себет Фейзи Гаскаров халған. Сүнки ол бейуді Башқұртстанда бик керек бейдер, шуға көрәлі біз ол бейуді жоғалтмасқа тырышып, өзі-біздің ансамблі бізге халып алдық. Тепен бейуін классик бейугелі индерге бұла. Меніңсе енді классик бейудерді беймей тұрып бейусі, өзін ысын бейусі деп хисите алмай. Шоның үстінде классик бейудерге зор иқтибар бергенде гіне бейу сәнғатын ысын көңілден аңлап болалар деп ойлайым енді.
Быйыл Хайбулла яктарында үткәрелгән укучыларның үтешмәкәр сәнгать түгәрәкләренә йөргән укучыларның Заналь фестивалендә Хайбулла далаларында көтелмәгән яңа йондыҙ асылды. Улар Гали Әхмәт мәктәп укучыларының фольклор ансамблене. Әле безнең янда ошо фольклор ансамблен җитәкчесе Акилова Нәгыймә Исмәгыйловна. Нәгыймә ханым, һез нисек башланыгыз ул эште? Нисек менә төпкелдә яткан Гали Әхмәт авылында шундый оригиналь яңа фольклор ансамбле тиз арала гына төзи алдыгыз? Безнең ансамбль быелгы уку елында гына оештырылды. Уны бергәләп оештырдык инде иптәшем менән. Без иптәшебез менән Башкорт дәүләт университетында Янгүзәл ансамблендә йөргәйнек, актив катнашкайнык. Менә ошындагы бөтә булган халык иҗадын, экспедициялар йөреп йыган халык иҗадын сәхнәләштердек фольклор ансамблендә. Шундай зур теләктәр туа торгайны. Безнең Хайбулла районында, төпкөл авылларда шундай балалар бәлки бардыр. Халык иҗадын өйрәнүсе, музыка коралдарында уйнарга теләүселәр. Менә шуга күрә лә без иптәшебез менән Гали Әхмәт авылына килгәч, актив дәрт менән, шундай зур дәрт менән эшкә тотындык та инде. Әле күрәбезсә, һез киемдәрегез ару гына, музыка ягында һезнең бар. Нисек шулай килеп сыкты? Безнең музыка ягынан проблема юк инде. Салик Рафикович бөтә музыка коралдарында ла уйный белә. Һәр вакыт, көн һайын һәр төрле музыка коралдарына өйрәтә укучыларны. Укучылар шундай зур теләк менән йөриләр музыка коралдарына өйрәнүгә. Хәзерге вакытта бик күп кенә укучылар курайга, шуннан һуң гармун, кумыз, мандолинага өйрәнделәр бик күп кенә укучылар. Менә кызлардан да зур теләк менән йөриләр өйгә курайга. Менә Ультракова Роза, шуннан һуң 5нче класс укучылары Мәрфуга Тавылбаева, Кужна Хәсилә. Менә уже улар бернисә көй өйрәнеп алдылар курайдан. Кумыслар безнең күп тагы. Нәгыймә ханым, репертуарда нисек төзисегез, нисек байтырга уйлыйсызмы, киләсәккә пландар нисек? Без әлегә үзебезнең өйрәнгән, менә студент елларында өйрәнгән такмактарды, халык иҗадын әлегә сәхнәләштерәбез. Ә киләсәктә экспедицияларга сыгып, үзебезнең Хайбулла яктарында, үзебезнең бигрәк тә Гали Әхмәт авылы эргәһендәге халыктың иҗадын байыктырга, шул халыктың иҗадын сәхнәләштерергә уйлыйбыз. Шундай безнең планнар. Ә нинди кыенлыктар бар? Менә ошо көндә хәл ителмәгән. Кыенлыктар тәүге ел булуга булһа ла кыен инде, кыенлыктар күп. Менә бигрәк тә костюм ягынан заказ биргәнбез инде Баймакка, әле тегелмәгән әле. Шуннан икенче яктан транспорт ягынан да кыенлыктар килеп туа. Юл ягынан, юлдың төзелеп, матур төзелмәү сәбәбендә һөҙөмтәһендә без Учалы районына концертка бара алманык инде, смотрда катнаша алманык. Бигрәк тә ошо юлдың насар булуы һөҙөмтәһендә без зур концерттарда катнаша алмайбыз. Мәхрүм булагыз дибез. Әйе. Ярар, һеҙгә киләсәктә зур уңыштар теләйбез. Анан һуң бер һорау бар. Ашнапта ансамбльдең исемен һеҙ нисек куйыр инегез? Ул турында уйлаганығыҙ бармы әле? Без уйлагайнык Умырзая дип һайлап алырга, бәлки үзгәртербез киләсәктә. Бәлки без үзебезнең тыуган ер, Гали Әхмәт ягы менән бәйләрбез исемен. Әле уйлашабыз әле. Ярар, зур рәхмәт һеҙгә, Нәғимә ханым. Уңыштар теләйбез. Hatta yeygen
Гөлнәзирә күк классик биюләрде, әлбәттә, һез шулай ук өйрәнгәнсез, шулай бит? Хәзер без Гөлнәзирә ансамбле башкаруында был биюне караячакбыз. Ул биюне ничек өйрәндегез? Ул нинди бию һиңсә? Был Гөлнәзирә бию классик биюләргә инәләр дип уйлайым. Чөнки уны көчле ансамбльдәр генә бии. Уны бию өчен күп көч һәм ныгышмалы эш талап ителә. Шуның өчен дә һәрбер ансамбль үзенең репертуарына Гөлнәзирә һәм башка Зарифа һымак биюләрде индергә тиештер дип уйлайым. Юкка гына безнең ансамбль Гөлнәзирә исемен йөрөтмәйдер. Һылу ханым, озакламай ошо көндәрдә һезнең ансамбльгә өлгүле ансамбль исем биреләсәк, ошо мәсьәлә караласак, сезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Һәм был исемде алыр алдыннан дип әйтәйекме, һезнең планнарда белгеле киләсәккә? Өлгүле ансамбль исемен алгач, без иң беренче яңа биюләр халасакбыз. Яңынан яшь бәләкәс балаларны ансамбльгә йыясакбыз инде. Зур уңышлар теләйбез сезгә. Зур рәхмәт үзегезгә. Гөлнәзирә һәр вакыт безнең Хайбулла сәхнәләрендә, Башкортстан сәхнәләрендә биеһен. Рәхмәт.